Тинчурин исемдәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында тиздән премьера. Карурман дигән спектакльнең репетицияләре бара. Бу хакта театр артисты Салават Хабибуллин белән сөйләшербез. Хәерле көн, исәнсез. Хәерле көн. Карурманның авторлары Луиза Янсуар белән Резда Гарипова икәнен белдек. Инде авторларның исеменнән үк аңлашыла, бу инде интрига булачак дигәнсез. Жанрда фэнтези диелгән. Ниндирәк әсәр бу? Вакыйгалар кайсы заманда бара? Әлеге әсәр инде безнең борынгы заманнан дип әйтик. Безнең борынгы бабаларыбызга кадәр булган тарихтан алынган ырулар, кабиләләр, менә шулар барысы да инде әлеге әсәрдә чагыла. Гомумән әйткәндә, бу олылар өчен фэнтези спектакль дип әйтсәк дөресрәк булыр. Сезнең ролегез нәрсәдән гыйбарәт? Кемне уйныйсыз? Мин инде әлеге рольне бик әлеге тамашачыга чыгарасым килми, өчен дигәндә сер булырга тиеш. Миңа калса инде ул минем өчен, үзем өчен инде ул бер йөзем җимеше дип әйтик. Менә шул. Килгәч күрерләр. Фэнтези жанры, әйме? Сезгә инде ул сәхнәдәге башка эшләрегездән барыбер нәрсәсе белән аерылып, үзенчәлекле булып торырга тиеш. Әлбәттә, әлбәттә. Ничегрәк булды менә рольгә керү? Безнең инде әлеге әсәргә утыргач, әлеге әсәрне укырга алгач, иң беренче чиратта без биюләргә бик әһәмият бирәбез. Өчен дигәндә, әлеге заманның биюләре хәзерге замандагы биюләр кебек түгел. Иң беренче чират менә шул, аннары соң инде ул образлар. Әлбәттә, инде чәчләр, толымнар, атлар дип әйтик, ат утыргычлары, барлык ул заманда булган салам пешәнгә кадәр бар инде сәхнәдә. Хәтта ни дип әйтик нәрсә ул? Йомышкы дип әйтик, миндә агач йомышкысына кадәр сәхнә тулы. Менә шул. Карурман булгач ничегендә йомышкысы булмасын, әйеме? Димәк, вакыйгалар бары тик хронотоп буларак шушы ырыулык җәмгыятендә генә кала һәм күчми, үзгәрми шул заманда гына. Бөтенсәйме? Үзгәрә, күчә дип әйтик. Ну, безнең заманга кайтмыйбыз без. Анысы бар шул заманда, әлбәттә, барлык вакыйгалар бара. Геройлар күпме, кемнәр катнаша? Геройлар бик күпәйе. Безнең театрыбызның яшь артистлары, өлкән буын артистлары, ул да булса Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Зөфәр Абыйхарисов, Татарстанның халык артистлары Нуриддин Нәҗмиев, Илгизәр Хасан, Татарстанның атказанган артистлары, шулай ук Рөстәм Гайзуллин, Гөлназ Науматова. Аннары соң инде безнең театрыбызның яшьләре, Артем Пискунов, Зөлфәт Закиров, мин үзем, Булат Зиннәтуллин, Гүзәл Гәлиуллина. Аннары соң инде Казан театр училищесының студентлары катнаша шулай ук. Музыканың инде әлеге әсәргә безнең язды Джуна төркеме, һәм инде әлеге җырны, безнең әлеге музыканы үзебезнең театрыбызның дирижеры Ильяс Камал инде аранжировка ясап оркестрга куйды дип әйтик. Шундый яшьләр иҗат иткән бик үзенчәлекле бер спектакль булачак. Менә авторның тамашачыга җиткерергә теләгән фикере, идеясе нәрсәдән гыйбарәт икән? Миңа калса, әлеге әйбер яшьләрне дә һәм инде өлкән буын тамашачысын да безнең үзебезнең татар халкының тарихын күбрәк белергә җәлеп итәр дип уйлыйбыз барыбыз да. Әсәр бик үзенчәлекле, үзебезгә дә бик ошый, халыкка да ошар дип ышанып каласыбыз килә. Хәзер кайбер спектакльләрнең бик мавыктыргыч итеп промо-роликлары төшерелә, аларны карауга инде тизрәк спектакльгә барып билетлар аласы килә, барып карыйсы килә. Ничегрәк төшерелде менә Карурманның да промо-ролигы Яңа гасыр экраннарында күрсәтелә? Бик үзенчәлекле. Без инде әлеге съемканы башладык иртәнге 6-дан. Чөнки безгә чак кына булса да, теге кояшның чыгуы кирәк иде, бераз гына яктылык, һәм шул ук вакытта бик үк якты да түгел. Урманга бардык без Казан читендә, хәзер инде хәтеремдә түгел кайсы урман. Урман эченә кереп, анда инде әйттеләр, боланнар, пошилар, бүреләргә кадәр йөриләр, шуңа күрә сак булыгыз дип, без инде үзебез белән шундый теге таяклар дип әйтик, саклану чараларын алдык барыбер. Нәкъ шул ырулар заманындагы кебек. Нәкъ шул ырулар заманында, һәм инде безнең көне дә шундый эләкте. Иртән без юлга чыкканда кояшлы иде. Инде съемканы бетергәндә бик каты буран чыгып, менә шул безнең как раз туры килде. Шушы Резида Гарипованың күзлегеннән карап инде азакка безгә буран кирәк иде, әлбәттә. Шушы туры килде. Ләкин кызганыч, ул буран вакыты безнең әлегә роликта кермәде, нишләптер. Анысы инде мин төгәл генә әйтәм, минем өчен кермәгән. Ләкин менә бик мавыктыргыч, бик яхшы гына ролик килеп чыкты. Бу инде фильм төшергән кадәр булган. Спектакль сәхнәгә әзерләнеп беткәнче, әзерләнеп чыкканчы. Тамашачылар да язалар, сез моны театрда күрсәтәсезме, яисә кинотеатрда буламы дип сөйләр. Әйтәм, театрда. Менә 12-13 мартта берсе инде әлеге премьераны үзебездә көтеп калабыз.
Алайса инде барлык тамашачылар белән Карурманның премьерасын көтәбез. Әлбәттә. Сезгә белән рәхмәт сезгә. Сезгә уңышлар. Студиябызда кунакта Кәрим Тичер исемендәге драма һәм комедия театры актеры Салават Хәбибуллин булды.